İsәнмесез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Siz иң яхшы җырлар һәм клиплардан торган музыкаль каймак хит парадын карыйсыз. Аның алып баручылары мин, Марат Галимов һәм Ленара Батталова була. Бүген без социаль шелтәрләр турында сөйләшербез. Хәзер җырчыларны нинди социаль шелтәрләрдә табып була? Интернет тормышында нинди үзгәрешләр бар? Берничә минуттан белербез. Без башлыйбыз. Хәзер җырчы Алина Сафиуллинаны күбрәк ВКонтакте шелтәрендә очратырга була. Инстаграмга керәсем дә килми ди ул. Алина бу атнада лидерлар позициясеннән төшсә дә, Популярлар арасында 11-нче урында. Аның TMTV командасы белән төшерелгән клипларын карыйк. Karlı yağmur yawa, sağışlarga sala, yalgızlıkta kalgan canımı. Dile bağırımni, üze üzevimni, yoğaltılar sigen yarımna. Oy hislerim buran, yollarımda tımam, yıllar koklu yüzüğanı ömürne. Uylayım ötkenlerini, suyu isen eli, kugir küte hamman üzünne. Karlı yağmur yağma, hislerimni yuma, yalgız itme kabat canımı. Mehabetke dime, yollarımni kümme, adaştırma sigen yarımna. Uy hislerim buran, yollarımda tımam, yıllar koklu yüzüğanı ömürne. Uylayım ötkenlerini, suyu isen eli, көңіл күте хамман өзіңні. Appak karlar yawa, aklık saflık diler, dünya berhit şelin yabına. Karlı sukmak buyla, sigen yarım kiler, yağmı tırşı suyu hakına. Oy hislerim buran, yollarımda tımam, yıllar koklu yüzüğanı ömürne. Uylayım ötkenlerini, suyu isen eli,
Беләсеңме, интернет бетсә дә, җырчылар үз тамашачысы белән аралаша алачак. Дөрес әйтәсең, концертлар дәвам итә бит. Элеккеге вакытларга кире әйләнеп кайтабыз. Айгөл Рахимова да үзенең тамашачысын концертларда көтеп кала. Социаль челтәрдәге үзгәрешләр аңа бик йогынты ясамаган. Айгөлнең TMTV Production командасы белән төшергән клибын карап китик. Йөрәгем яна нишләргә, синсез ничекләр хәзер яшәргә, янымда юк, юк син дәшәргә. Әйтерсең томан эчендә, күрәсең син качак төшемә, күмелепләр күз син, күз яшенә. Gitken yollardan Әйтелми қалды Соңыға Мен түзәрімінле Сағыш ой басар yüzlerimle Сен gitken yollardan Әйтелми қалды Соңыға Мен түзәрімінле Сағыш ой басар yüzlerimle Xudaydan seni qo'ydib so'rayman, bora tek sen, seni o'ylayman. Tınğılık yet bit ko'ngilime, yana yuragim yurak tuzgina. Ayırındim biz, nega biz gina? Sen gitken yollardan Әйтелми қалды Qaldı ət Sağanuğa Min түзәріменме Sağış oy basar yüzlerimde Sen gitken yollardan Әйтелми қалды ət Sağanuğa Min түзәріменме Sağış oy basar yüzlerimde Sen gitken yollardan Әйтелми қалды Соңыға Мен түзәріменме Сағыш ой басар yüzlerimde Сен кеткен yollardan Әйтелми қалды Соңыға Мен түзәріменме Сағыш ой басар yüzlerimde Сен кеткен yollardan Җырлы гаилә Рамиля һәм Рамил Хәйретдиновлар да социаль челтәрдә еш утырмый икән. Атнага 1-2 пост, 2-3 көнгә 1-2 сторис кына куялар. Рамил күбрәк иҗатны, ә Рамиля гаилә тормышын күрсәтә. Ә безнең хит парадта алар клипларын тәкъдим итә. Карыйбыз һәм тыңлыйбыз.
min taptım. Süyü tula gözlerinde bir körde min baktım. Sinde mine kız attım, minne sine kız attım. Yüreğimde sönüp barban hislerimle uyattım. Sinde mine kız attım, minne sine kız attım. Yüreğimde sönüp barban hislerimle uyattım. Günlerimde yap yaptı, günlerimde yap yaptı. Mehabbeti taşıp durgan, tağım bir tağım attı. Sinde mine kız attım, minne sine kız attım. Yüreğimde sönüp barban hislerimle uyattım. Tağım attı ay kalktı, İğrenlerine tatlı, inlerinin irkesinden. yüreğime ut kalktı. Sine mine kız attım, minne sine kız attım. Yüreğimde sönüp barban hislerimle uyattım. Sine mine kız attım, minne sine kız attım. Yüreğimde sönüp barban hislerimle uyattım. Yüreğimde sönüp barban hislerimle uyattım. Яш жыршы Зарина Асылкаева да Instagram'ның кеңет кенә юкка чыгып баруына борчыла. Бик озак йыллар дәвамында Instagram битен үстергән ул. Берничә мизгел эчендә барсы да юкка чыга. Күңелсез. Алайда кәефне төшермик. ВКонтакте белән Telegram бар бит. Заринаны шул социаль челтәрдә таба аласыз. Жегеләре шау-шишкәдә, Корын инде матурлык. Минем күңелемдә шундый вакытны туктатырлык. Калык шушы матурлыкта, калык шушы шәйләрдә. Риза ягым мәхәббәттә, җырлар өйдәп көйләргә. Син генә, син генә, син генә. Елмаеркәм көлгәннә. Бәхетле булып яшәргә. Син кирәген белгәннә. Син генә, син генә, син генә. Елмаеркәм көлгәннә. Бәхетле булып яшәргә. Син кирәген белгәннә. Таң белән бергә уянып, йөрәк шаклап балымда. Инде татлы сүзләремне сөйләрмен мин тагында. Яшел чаклы үләннәрдә казың безнең хәзәбез. Тик бергә бәхетле дигән жаңа ашсын сүзебез. Син генә, син генә, син генә. Елмаеркәм көлгәннә. Бәхетле булып яшәргә. Син кирәген белгәннә.
sen keragin bilganda. Менә кемгә рәхәт. Instagram бетә дип борчыласы да юк аңа. Кем турында сөйлисең син? Чулпан Ахмеджанова турында. Чөнки ул социаль челтәрләрдә еш утырмый икән, шулай да ВКонтакте белән Телеграмда элек тә хәзер дә бар идем ди. Һәм TMTV каналында да бар ул. Берничә секундтан сезнең экраннарда килеп чыгачак. Саныдуғашта ұя қырмай қонар талы болмаса, Саныдуғашта ұя қырмай қонар талы болмаса, Яшәүләрнең ниямы бар, көтәр кешең булмаса, Яшәүләрнең ниямы бар, көтәр кешең булмаса. Бұл сені минем бар қанатым, бұл сені янымда ғана. Бұл сені минем бар қанатым, бұл сені янымда ғана. Ғымыр кейлер матуруза, яратып тұрсаң ғана. Ғымыр кейлер матуруза, яратып тұрсаң ғана. Қанатыбыз қайрылмасын тұрмыш юлын узғанда, Қанатыбыз қайрылмасын тұрмыш юлын узғанда, Мин бәхетле синең белән, сине янымда булганда, Мин бәхетле синең белән, сине янымда булганда. Яшәүләрнең ниямы бар, сөяр кешең булмаса, Яшәүләрнең ниямы бар, сөяр кешең булмаса, Җаныкаем диеп сине ярын көтеп тормаса, Җаныкаем диеп сине ярын көтеп тормаса. Яшәүләрнең ниямы бар, көтәр кешең булмаса, Бәгыркәем диеп сине сагынып көтеп алмаса, Гомер көйләр матуруза, яратып торсаң гына, Гомер көйләр матуруза, яратып торсаң гына. Музыкаль каймак хит парады дәвам итә. Катнашучылар арасында сез яраткан җырчылар да бардыр. Киләсе җырлаячак дуэтның җанатарлары экраннар янына якынрак килеп утырыгыз. Хәзер диджей Радик белән Айрат Сафин җырлаячак. Бүген алар популярлар арасында 6-нчы урында. Тыңлыйбыз һәм карыйбыз. Таңнарда Безінің үшін шыға қияшта Сенің есімі шешме мұңадай Yazылғандар ол менің язмышқа Күміліп назларға қалыр біз Язларда яшлік деген yazılarda Gülbirge yaşayık biz bir sırada O gibi kütlerde Nasıl
bitsin ömürge. Gel birge yaşayık biz bir sırada. Oh bakıtlarda nasip bitsin ömürge. Kara ellik kara kızıma benim sözler tügül süzgene. Tügül türlerinden çıkada nurlar bulup aldığına tüzüler. Gümülüp nazlarına kalırız yazlarda, yaşlık digen yazılarda. Gel birge yaşayık biz bir sırada. O bakıtlarda nasip etsin ömürge. Gel birge yaşayık biz bir sırada. O bakıtlarda nasip etsin ömürge. Yazı güller çeşek atkanıda, sandı kaşları sayrağında. Süvekdelerini birir biz, kıvıllar jırların tığlağında. Gümülüp nazlarga kalır biz yazlarda, yaşlık digen yazılarda. Gel birge yaşayık biz bir sırada. O bakıtlarda nasip etsin ömürge. Gel birge yaşayık biz bir sırada. O bakıtlarda nasip etsin ömürge. Gel birge yaşayık biz bir sırada. O bakıtlarda nasip etsin ömürge. Gel birge yaşayık biz bir sırada. O bakıtlarda nasip etsin ömürge. Dostlar, узакламый июнь айы җитә һәм анда TMTV телевизион музыкаль премиясын алу тантанасы булачак. Тарихта беренче тапкыр быел Уфада үткәреләчәк. Зур, грандиоз тамашага сезне чакырып калабыз. Ә без музыкаль каймак хит парадының алтын урталыгына җиттек. Анда безне Рифат Зарипов каршылый. TMTV Production командасы белән төшерелгән клибын бергәләп карыйк әле. Bir aşıp bir yabıp Күңелем капкасын калдырып киткәчтә әйләнеп кайтасың. Калдырып киткәчтә әйләнеп кайтасың. Бер үзеп бер ялгап күңелләр арасын. Газаплап сөюдән нинди ем табасың. Китсәң кит кайтмаска яшендә яндырып үлгәнчә янарлык утларын калдырып. Bir üzüp bir yalgap күңелләр арасын. Газаплап сөюдән нинди ем табасың. Китсәң кит кайтмаска яшендә яндырып үлгәнчә янарлык утларын калдырып. Дип йөрисең, хисләрем туздырып, санаулы гомерне әрәмгә
уздырып, санаулы өмірні әрәмге уздырып, бір үзіп, бір ялығап, көңілләр арасын ғазаплап, сүйуден нендейен табасын. Кетсең кет, қайтмасқа, яшіндей яндырып, өлгенше янарлық утларын қалдырып. Күш тапсаң бүтінләй алдырып кетерге, бұрылып қарама, кет алсаң кетейді. Бұрылып қарама, кет алсаң кетейді. Бір үзіп, бір ялығап, көңілләр арасын ғазаплап, сүйуден нендейен табасын. Кетсең кет, қайтмасқа, яшіндей яндырып, өлгенше янарлық утларын қалдырып. Бір үзіп, бір ялығап, көңілләр арасын ғазаплап, сүйуден нендейен табасын. Кетсең кет, қайтмасқа, яшіндей яндырып, өлгенше янарлық утларын қалдырып. Кетсең кет, қайтмасқа, яшіндей яндырып, өлгенше янарлық утларын қалдырып. Ул үзе спорт мастері, үзе жыршы. Қазанның 10 иң шәп алып барушылар исемлегендә тора. Бәйрәм абый турында сөйлибез. Дөресрәге Раян Садриев турында. Әгәр аны Инстаграмда югалтсагыз, ул ВКонтакте белән Телеграмда булачак. Ә бүген Раян Садриев хит-парадта 4-нче баскычта. Yıllar alğa bara, yıllar tınnan yollar qala. Şapqan bulabız gümürge, şapqan bulabız gümürge, vaqt артыннан житәргә. Туқта вақыт туқта, bir генә минутка, bir генә секундка. Туқта, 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 туқта инде туқта, яқабыздан tutma. Бирешмибез һич тә, онытма, онытма. Ey куабыз дөньяны, куабыз без тормышны. Атлыйбыз йөгерәбез без, атлыйбыз йөгерәбез без, тутам диеп беләбез. Тукта вакыт тукта, bir генә минутка, bir генә секундка. Тукта, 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 тукта инде тукта, яқабыздан тутма. Бирешмибез һич тә, онытма, онытма. Бүген һәм иртәгә бар уйларны шын итәргә. Иңне иңгә куеп бергә, иңне иңгә куеп
диеп бергә, гомер юлларын үтәргә. Тукта вакыт тукта, бер генә минутка, бер генә секундка. Тукта, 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 тукта инде тукта, якабыздан тутма, бирешмибез һич тә, онытма, онытма. Тукта вакыт тукта, бер генә минутка, бер генә секундка. Тукта, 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 тукта инде тукта, якабыздан тутма, бирешмибез һич тә, онытма, онытма. Уртача алганда социаль челтәрдә кешеләр үз аккаунтларына көнгә 2 тапкыр кирип чыга икән. Нәрсә сөйлисең син? Кит булмас. Ким дигәндә 10 тапкыр диген. Мәсәлән, сине генә алыйк. Син һичшиксез дөньяда рекорд куясың. Ярар инде, көлмә, алай бик белгәч әйт әле, Азалия Валиева көнгә ничә тапкыр социаль челтәрләрен тикшереп чыга икән? Ә менә ул турында аның үзеннән сорыйбыз. Алда томан, артта томан, бер мәлдә никтер тукталып калам, тукталып калам. Юк шигенем, юк тукталмыйм, хыялга атлар, сукмаклар табам, юлларны табам. Йөрәгем типкән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам да тукталмам. Йөрәгем типкән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам да тукталмам. Мине көчсез, мине бахыр дип уйламагыз, бер вакытта да, бер вакытта да. Шабан бәхет каршысына күңел төшсә дә, көчем бетсә дә, кояш батса да. Йөрәгем типкән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам да тукталмам. Давылдан соң көн аязып, кояш балкыса, дөнья нурлана, җиһан нурлана. Нурын сибәр кояш булып, шатлык өләшер, яшик дөньяда, яшик дөньяда. Йөрәгем типкән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам да тукталмам. Йөрәгем типкән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам да тукталмам, тукталмам да тукталмам. Дөньяда 200 миллионнан артык блогер бар дип беләм.
Блогер булу зур эш. Һәр көнне нәрсә дә булса уйлап табарга, аны язучыларыңа җиткерергә кирәк. Киләсе җырчы Сөмбел Билалова да шундый эш башкара. Шундый тырыш булганга күрә бүгенге хит парадта да ул икенче баскычка менеп җитә алды. Тыңлыйк әле үзен. Әллә әйтим икән, әйтми үтим икән, йөрәгемнең син дип типкәнен. Сине генә сөеп, ялкынымда көеп, ничек итеп гомер сүткәнен. Әллә әйтим икән, әллә әйтмим икән, сине күрсәм хисләр түгелә. Әйтсәм әйтим инде, җанга сөю килде, синең белән йөрәк түремә. Әллә әйтим икән, әллә әйтмим икән, сине күрсәм хисләр түгелә. Әйтсәм әйтим инде, җанга сөю килде, синең белән йөрәк түремә. Әллә әйтим икән, күзлим икән читтән, йөрим икән шулай килгәләп. Синең янда гына, тик син барга гына, синең белән дөньям түгәрәк. Әллә әйтим икән, әллә әйтмим икән, сине күрсәм хисләр түгелә. Әйтсәм әйтим инде, җанга сөю килде, синең белән йөрәк түремә. Әллә әйтим икән, әллә әйтмим икән, сине күрсәм хисләр түгелә. Әйтсәм әйтим инде, җанга сөю килде, синең белән йөрәк түремә. Әллә әйтим икән, әллә көтим икән, үзең миңа серең шишкәнең. Назлы сүзләреңнән, нурлы йөзләреңнән, күңелемә бәхет күчкәнең. Әллә әйтим икән, әллә әйтмим икән, сине күрсәм хисләр түгелә. Әйтсәм әйтим инде, җанга сөю килде, синең белән йөрәк түремә. Әллә әйтим икән, әллә әйтмим икән, сине күрсәм хисләр түгелә. Әйтсәм әйтим инде, җанга сөю килде, синең белән йөрәк түремә. Әйтсәм әйтим инде, җанга сөю килде, синең белән йөрәк түремә. Социаль челтәрләрдә дә безнең белән дус бул. Барлык яңалыкларны да күзәтеп бар. Абсолют лидерны билгеләр вакыт җитте. Башта барлык катнашучыларны искә алыйк. Ой, хисләрем буран, юлларымда томан, еллар каплы юзган гомерне. Син киткән юлларда әйтелми калды сагынуга, мин түзәрмен сагышу
sönüp bargan hislerimle uyattım. Sen gene, sen gene, sen gene Yılmayırken kölgene Bäxetli bolup yaşarken Sen kerägin bilgene Qanatыбыз qayrılmasın turmuş yolun uzğanda Qanatыбız qayrılmasın turmuş yolun uzğanda Min bäxetli senin bilen seni yanımda bulganda Min bäxetli senin bilen seni yanımda bulganda Gel birge yaşayık biz bir sırada O gübakıtlarda nasıl gitsin ömürge Gel birge yaşayık biz bir sırada O gübakıtlarda nasıl gitsin ömürge Bir üzüp bir yalğap Güller arasın Gazaplap suyudan diyen tabasın Gitsen git qaytmasqa Yaşında yandırıp Ölgen şey yanarlık Utlarım kaldırıp Tukta vaqt tukta bir gene minutqa bir gene sekundqa tukta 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 indi tukta yaqabızdan tutma birişimiz hiçte unutma unutma Yüreğim tükkan şağında Suluşum algan şağımda Bəxetim yanda bulğanda Tutalmam da tutalmam Əleytmikən, əleytmimikən Seni kursam hisler tügülə Eytsəm eytim indi Janğa suyu geldi Senin bilen yürek durma Кем өчендер социаль шелтәрләр башкаларны күзәтеп утырырга кирәк, ә кемгәдер үзенең тормышын күрсәтергә. Ә менә Алсу һәм Азат Фазлыевларга социаль шелтәрләр эш өчен генә кирәк. Алар икесе дә Инстаграмда үз аккаунтларын бик актив алып бара. Һәр көнне диярлек берәр яңалык белән бүлешә. Бу атнада алар музыкаль каймак хит парадының лидерлары Котлыйбыз һәм Фазлыевларның клипларын коеп җибәрәбез. Yazmışıma bir de Xuday seni Яшьлек soğmağından uzğanda Yaratığın keşi arta bara Mыңлы жырым таңда сузғанда Yazlar bulur gönül көңіліме Назың білән мені қараттың Мұңсу көзлеріңе мен ғашығымын Сені көзлеріңді яраттым Yazlar bulur gönül көңіліме Назың білән мені қараттың Мұңсу көзлеріңе мен ғашығымын Сені көзлеріңді яраттым Иңнәребез булсын безгә терәк Юлларыбыз булсын гел уртак Җимеш агачыбыз чәчәк кыймас Тигезлек тә гомер без булсак Язлар булыр керәк күңелемә Назың белән мине караттың Моңсу күзләреңә мин гашыгымын Серле күзләреңне яраттың Язлар
Yazlar bulur kereden köngülüme Nazın bilen meni qorattın Mıqsı ko'zlaringga mening oshiqman Senle ko'zlaringni yoratdim Yazmışıma rahmetlimin bugün Bәхет kütüm kilir günde de Bizning sevmangi yonib tursin Oyoqdasi bo'lib tunlarda Yazlar bulup kereden köngülüme Nazın bilen meni qorattın Mıqsı ko'zlaringga men oshiqman Sirli ko'zlaringni yoratdim Yazlar bo'lib kerdan ko'ngilime Nazing bilan meni qorattdim Mıqsı ko'zlaringga men oshiqman Sirli ko'zlaringni yoratdim Mıqsı ko'zlaringga men oshiqman Sirli ko'zlaringni yoratdim Bugün biz sotsial şilterler turunda söyleştik. Jırlar tыңладык, клиплар карадык һәм һәр җырчы хит-парадта үз лайыклы урынын яулады. Шуның белән музыкаль каймак тапшыру азагына якынлашты. Сезнең белән мин Линара Батталова һәм Марат Галимов булдык. Пока-пока. Пока-пока. Thank you.